1997 Санкт-Петербургта Сергей Рыбаковтың «Музыка и песни уральских мусульман сочерк моих быта» деген китабы сыға. Авторы Сергей Гаврилович Рыбаков туранда. 1967-1921 елдарда яшаган. Санкт-Петербург университетінің тарих, филология һәм юридик факультеттарын, шулай ук Санкт-Петербург консерваторияһын композиция теорияһы классы буенча тамамлай. 1993-1901 елдарда рус географик әмгыятында фольклорсы хезмәткәр булып эшләй. 1998 елда Оренбур гыйльми комиссияһы агзаһы итеп сайлана. Сергей Рыбаков 1994-1996 елдарда фәнни экспедициялар оештыра. Башкорттарның, татарларның, чептердәрдән, ноғайбактарның көн күреше һәм музыкаль поэтик иҗады турында байтак мәгълүматлар туплай. Шул мәгълүматлар нигезендә 1997 елда Санкт-Петербургта «Музыка и песни уральских мусульман сочерком их быта» дигән китабын сыгара. Китапка 204 башкорт халык йырдары һәм көйләре ингән. Ике тиктән ашу башкорт йырчылары һәм музыкантлары шул исәптән 10 курайсы турында мәгълүмат бар. Сергей Рыбаков Оренбур губернаһы Верхнеуральский өйәгенең Кадаккол, хәзерге Ушал районы авылында беренче тапкыр курай моңын тыңлай. Бер көн төшке аштан һуң китап укырга йыйынайным. Көтмәгәндә тынны музыка коралының тавышын ишеттем. Күрше өйдә Ислам баласта кырын ятып, бөек көйләр уйнай. 2-3 кеше тыңлап утыра. Береһе садамай бергә төшеп китте. Ислам угата дәртлерәк хәддәра. Кадаккол авылы курайсы Ислам Муратов Сергей Рыбаковка Калмантай көйін уйнаганда былай дип һөйләгән. Калмантай — храбрый воин, дворянин башкирский, отличившийся во французской войне 1812-1813 годов. 1902 елда, монан 2 ел элегрәк инде, Оренбур өлкәһе Красногвардейск районы Ургейләс авылында Мирхайдар Дәүләтгали улы Калмантаев менән очрашырга насип булды. Мирхайдар агай Алатаһы турында шуны һөйләне. 1912 елгы Ватан һугышында Туксыран буе башкортлары зур гаскәр туплап одата. Гаскәр башына безнең Алатай Байтура Буранголов куела. Байтура һәм уның гаскәре бик кыю һугыша. Парижда алуда катнаша. Батырлыктары өчен Байтурага батша тарафынан дворянин званиеһы бирелә. Һәм үзенең ябай ырыудаштарынан айырма булһын өчен мин аны әйтеп үтәйем. Чөнки бу Иләс авылдарында бөтә авыл тирлек Буранголовтар. Менә шул фамилияһы менән айырылып торһын дигәннәрдер инде. Фамилияны алыштырырга тәкъдим ителә. Байтура үзенә фамилия итеп якын агай тиешле Калмантайдың исемен ала. Халык арасында уны хатта генерал дип тә йөрткәннәр. Моныһын инде Арслау кыйын тине Мирхайдар агай.
Сергей Рыбаков Кадакол авылының яйлауына якын урнашкан Кубагуш хәзерге Учал районы авылының яйлауына бара. Кубагуштардан курайсыгыз бармы дип харауына Мирсәет Мырдагыловтың исемен әйтәләр. Юлдан бір сақырымда кетмейін, урман ісіне инһәң, оң жаққа қайырылып, онда бір таш тұра мүғжізелі. Ол таш енді бесәнге барғанда, шол таштан үтенен юри тұрғаны. Жоғала тишік таш деп аталайынды бұл ейлеудің есімі. Кубагуш ейлеуі онан әдігіне өстірек Урал үстінде туғыз қойыла бола. Туғыз қойытып шығайтелер, миндәк елғағы туғыз еніштен башланып кете. Кубагуштар тәкә һуеп, кымыз һәм башка тагам әзерләп, кунакты, курайсыны һәм авылдың иң олы картын алып, арбаларга тәялеп, үзләре әйтмешләй ташка сыгалар. Мәмерия эргәһендә күмәкләшеп хозурланганда ла, арбала барганда ла курайсы төрле көйләр уйнай. Сергей Рыбаковтың китабына Мирсәет Мырдагылов башкаруында язып алынган Сукмуил көйенең нота язмаһы ингән. Верхнеуральская өйдә Одынкүл, хәзерге Учал районы авылынан Лукманов эргә-тирәләй иң отта курайсы һәм импровизатор һанала дип ята Сергей Рыбаков. Шагыйрь курайсы Мәүлид Ямалетдиновның мәгълүматлары буенча, был курайсының дөрес исем шәрифтәре Лукман Кәлимуллин. Атайымдан һорашкайным, ул әйтә, уларның ана шул анан Усман булырга тиеш, атаһы Усмандың атаһылыр ул нимштәп Лукманов бугын. Ул Лукмандыр ул тей. Шанһуң Котсаламагай безгә улар нәсел туры килә инде. Нидән атайым дарьягынан инде. Шул Котсаламагайга сыктым инде. Ул менә Кызганска каршы 2 ел элек вахат булып куйды инде. Ул миңа дөресен кызаша дәфтәргә язып ибәргән. Менә минең атайым Усман, оның атаһы Лукман, ул Кәлимуллин булган дип. Лукманов урта яшьтәрдә какса гәүдәле, уртаса буйлы, сәламәт сырайлы, аз һүзле, тотанаклы башкорт. Курайда уйнайыңмы дип һорауыма, уйнайбыз, нишләп уйнамай дип җавап бирде. Кулына курайын алды, артылыш, курташ тауҙары йүгерә тураһында уйнаны. Тыңлап ултырган башкорттарҙың күңеле булды. Улар курайсыны ихлас мактанылар һәм уның шиғыр, көй сыгару оҫтаһы булыуы тураһында әйттеләр. Бір 1894 елдың 25 июнендә менің ағайым Петр һәм укытучы Андрей Степанович Гусев аттарға тәялеп,
Көбелек Тиләү, Тамян Тунгауыр волостары аша Башкортостанның үтәгенә Орский өйәренә юл тоттык дип яза Сергей Рыбаков. Кис Ташпулат, хәзерге Әбйәлил районы авылына килеп еттек. Курайсылары турында белештек. Курайсы Каракаев яйләүдә ине. Артынан кеше ебәрделәр. Киске 8-9 тирәһендә килеп еттеләр. Каракаев дөньяның әсеһен, сөсеһен татыган олы яшьтәге кеше ине. Арбанан кулап аягын каймыктырган, таякка таянып сак йөрөй, шуга карамастан һүҙебеҙҙе йыҡмай килгән. Урындыҡта мендәргә ҡырын ятып, уйнаны ҡурайында. Әбйәлил районының Үтәгән авылынан хәҙер инде мәрхүм Мөхтәр Сафин ағай Хазина телевизион тапшырыуында Мәхмүзә йырының тарихын һөйләп, йырлап ишеттергәйне. Мәхмүзә Әбйәлил районының Алсынбай авылында үткән быуаттың 40-50 йылдарында сығарылған. Бұл ауылда Сафа дигән ярлы гына карт яшәгән. Шуның кызы Мәхмүзә һылыу да, матур да булган. Ләкин байдар уны бай малайдарына хатынлыкка алырга уйлаһалар да, ул бай малайдарын яратмаган. Үзе менән тиңдәш, көтөүсе булган ир егет дигән егеткә тормышка сыга. Бай малайдары, байдар был егеткә, Мәхмүзәнең иренә күп кенә малдар югалу сәбәпле ялган бәләләр ягалар. Уны күп урлашуда гаепләйдәр һәм Себергә, Һөргөнгә ебәрәләр. Мәхмүзәлә үзенең һөйгән егетнән калырга теләмәй, Себергә барып җиткәс, Мәхмүзәне тынысландыру максатында ире былай дип йырлаган. Аттан гына харай баяла тәзрә шәмшығлаһа төшәр битәңә иламала янаяма ай Мәхмүзә тыган иләңә төшәр итәңә тыган иләңә төшәр
surtantelaya kuldenge tiraga yaşlık menen behleppe yetmegen mi dus yeşikana dünya kiraga dus yeşikana dünya kiraga. Мәғәфур Қарақаев Салауат Батыр көйіне қазақ барымталары вақытында башқұрттардың етәксігі болған деп аңлатма берген. Бұл аңлашыла. Салауат яуынан хоң Салауаттың исеме тілге алынуы тыйылған. Халық өдінің батырының исемен бына шулай екінші легенда аша болғала хақлаған. Салауаттың бұл варианты бейіш күйін хатырләтә. Атайым һөйләүеннән беләм, что Санкт-Петербургтан булһа кирәк. Килеп, шул уйнатып карап курайда шул көйдәрен язып алып, авылдагы бөтен халык йыелып тыңлагандарын беләм инде. Мәғәфур Қарақаевқа тиклемгә үҙегеҙҙең шәжәрә һыҙығын әйтеп бирә алаһығыҙмы? Мин Сабит Мәжит улы Қарақаев, минең улым мына Заһид Сабит улы Қарақаев, минең атайым Мәжит Қарақаев, аның атаһы Муфазал, Муфазалдың атаһы Мөхәммәд Шараф, Мөхәммәд Шарафтың атаһы Мәғәфур, атаҡлы ҡурайсы. Мәғәфурҙың атаһы? Мәғәфурҙың атаһы Ҡарақай. Нәҫелегеҙҙә тағы ҡурайсылар булдымы? Мына ағайым уйнай инде бер туған.
29 июнь көне 2 өткөл хәзерге Баймак районы авылына килдек. Танылган курайсы Хамит менән очрашу ине ниятебез, дип яза Сергей Рыбаков. Сергей Рыбаков танылган курайсы Хамит дигәне Урал батыр эпосын безгә килтереп еткерүчеләрнең бере данлыклы Хамит Әлмөхәммәтов Сәсән булыр. Тик уны очратып булманы. Базар көне бере курайсы тап булмасмы дип базарга чыктык. Базарда курайсы табылды. Толымгужа Гыбайдуллин исемле. Курайсыһыңмы дип сорадым. Әйе дип җавап бирде. Яхшы уйнайһыңмы дип сорадым. Ничек инде яхшы булмаһын, адмат булдырабыз дип җавап бирде. Иргә тирәләге халык бына дигән курайсы, беренче курайсы дип куәтләп җибәрде. Сергей Рыбаковтың китабында курайсы Толымгужа Гыбайдуллиндың хүрәте бар. Нота язмаларынан күренүенчә, Толымгужа Гыбайдуллин көйдәрде башлыса озын курайда уйнаган. Хүрәткә игътибар итегез. Толым курайсының курайы кыска һәмәк күренә. Курай кыска түгел, курайсы зур гәүдәле, бәһлеван гәүдәле булган. Бүген ер йөзендә курайсы Толымгужа Гыбайдуллин яшәгән Исхак авылы юк. Күренекле башкорт тарихчысы Әнвәр Әсфәндияровтың Башкортстан авыллары тарихы дип аталган фәнни белешмәһендә был авыл турында түбәндәге мәгълүматлар килтерелә. 1292 елда Таулыкай, хәзерге Баймак районы авылынан Исхак Солтанов үзенең улдары, yeğenләре, башка авылдашлары менән бөтә 50 кеше Таулы елгаһының кушылдыктары Сыбалайыр, Сакмагыш елгалары буенда Исхак авылына нигез салалар. 1859 елда үткәрелгән халык исәбен алуда Исхак авылында 150 кеше теркәлгән. Ер өчен бәхәстәр аркаһында улар үзләренең төп авылына кире кайталар дип яза Әнвәр Әсфәндияров. Рус һәм Көнбайыш Европа музыкаһында тәрбияләнгән Сергей Рыбаковтың кайбер нота язмаларында рус акценты һизелә. Харласас көйнең нота язмаһы Сергей Рыбаковтың китабындагы одан көйләрнең нота язмалары арасында иң уңышлыларының бере дип әйтергә мөмкиндер.
Сергей Рыбаков үзенең озатучылары менән икенче тоткылдан Гәрәевтәрнең алтын приискаларына хәзерге Баймак калаһы биләмәләренә юл тота. Монда ул эшче Абдрахим Дәүләтовтың курайын тыңлап, Буртат Абдрахман көйдәрен язып ала. Әхмәт Зәки Вәлидидің хатирәләрендә Советтар менән 15 ай эш берлеге 1919-1920 елдар бүлегендә түбәндәге хатирәләр бар. Бер вакыт башкорт халык шагыйрьләреннән Бөрьян Нугайдары ырыуы Гали Әхмәт исемле кешене йырдарын һәм курайда уйнаган милли моңдарын фонограммага язу өчен яныма сакырттым. Был зат 1995 елда ук рус музыка белгесе Рыбаковка шул ук көйләрдә уйнаган, йырдарын йырлап ишеттерген. Рус галиме язып алып 1997 елда Рәсәй Фәннәр академияһы йыентыклары арасында Урал мусулмандарының музыкаһы һәм йырдары исемле зур гына әсәр батып сыгарган. Мин был йырсыны бәләкәй сагымда берничә тапкыр авылына барып тыңлагайным. Оның тештәрен куйдырттым. Фонограммага йырдарын яздырган өчен бүләк итеп хәрби кием менән кылыс бирдерттем. Сергей Рыбаковтың китабында Гали Әхмәт исемле курайсы турасында мәгълүмат юк. Күрәһең, исемдә яңылышлык киткәндер. Сергей Рыбаков осраткан курайсылардан Толым Гужа Гыбайдуллин, Абдрахим Дәүләтов, Биргали, Лукман Ишмуратов, Бәхтияр, менә 5 курайсы Бөрьян ырыуы вәкилләре. Сергей Рыбаков Абдрахим Дәүләтовтың курайда уйнавын да, йырлавын да язып алган. Менә ихтибар иттегез хатирәләрдә курайда уйнавын һәм йырдарын йырлавын язып алдым, яздырттым фонограммага дигән сүз бар. Был бер. Икенчедән, Лукман Ишмуратов сагыштырмаса яшьләй вафат булганы мәгълүм. Әхмәт Зәки Вәлидидің баласак хатирәләрендә Толом, Биргали, Бәхтияр курайсыларының авылдары, хәзерге Баймак районы Таулыкай, Күсей, Буранбай авылдарында булуы турында сүз юк. Курайсылары сәсәндәре менән дан тоткан был авылдарда булһа әгәр, бәләкәйдән үк зирәк Әхмәт Зәки Вәлиди әлеге хатирәһен мотлак ентекләбрәк языр ине. Яки Буранбай сәсәндең исемен, яки шулай ук тарихи шәхес Таулыкай Сураковтың исемен телгә алыр ине. Яки Биргали сәсәндең бер-ике мәдәген языр ине. Әхмәт Зәки Вәлиди атаһы менән Бөрьяндар арасына 20 буат башында сәфәргә йөри. 1994 елда Гәрәевтәр приискаһында эшче булган Абдрахим Дәүләтов адагырак авылына кайткан булуы һәм Әхмәт Шаһ хәзрәттең юлы бына шул авыл аша үткән булуы ихтимал. Ягъни хатирәләрдә сүз Абдрахим Дәүләтов турында булуы ихтимал. Темәс авылында халык йыйынга йыйылырга тиеш икәнне ишетеп, шунда ашыктык дип яза Сергей Рыбаков. Ысынлап та йыйын булган. Бәгъзеләрен старшина махсус минең өчен сакырткан булган. Минең булмаганыма үкенгәннәр. Иртәгәһенә 2 июль көне Тупфала бер башкорт көтәйне. Итәгатьле генә күреште. Кем һин дип һорауыма, Күсей авылынан Биргали курайсымын. Петербургтан килгән начальникка курайда уйнарга килдем дип җавап бирде. Биргали бик матур көйләр уйнаны. Ул яхшы курай яһау серен белә күрәһең, курайдары көйләнгән, үзе мәшһүр музыкант, гайрәтле һәм моңлы уйнай.
Бирғәлі Салават Батыр көйіне Өфө губернаһы Минзәлә өйәҙе 27-нсе кантон батыры башҡорттарҙың казачий хәлен яҡлаған тип аңлатма биргән. Сергей Рыбаков алдараҡ осратҡан Мәғәфүр Ҡарақаев Салауат ҡаҙаҡтарҙың барымталарына яу сапҡан батыр тип аңлатма биргәнен дә иҫкә төшөрәйек. Ахырыһы Бирғәленең Салауатына Сергей Рыбаков үҙенән, бәлки Пугачевтың тоғоро арҡадашы Салауат Юлаев тураһындалыр тип өҫтәп ҡуйған. Көй ҡатмарлы, һәр кем башҡара алмай. Нота яҙмаһынан Бирғәленең виртуоз музыкант, ҡыйыу импровизатор икәне күренә. Ҡаһым түрә көйөнә башҡорт ғәскәрендә полк командиры булған, ағыу үсереп үлтергәндәр тигән аңлатма бирелә. 1812 йылғы Ватан һуғышы геройы икәне лә әйтелгән булһа, аңлатма тулы булыр ине. Бирғәле Сергей Рыбаковҡа үҙе сығарған көйҙө лә уйнаған. Был көйҙө Ҡыҙыл буйы ҡурайсылары Ҡыҙыл буйы бүҙәнә тип уйнай торғайны. Мәшһүр ҡурайсыларҙың уҡыусылары, дауам итеүселәре булмаһа, ҡурай сәнғәте әлеге бөйөклөгөнә күтәрелә алған булыр ине микән. Бирғәле Сәсән мәшһүр ҡурайсы Хәмит Әхмәтовтың остазы булған. Беҙҙең фондта Хәмит Әхмәтовтың бер нисә аудио ҡурай яҙмаһы, шул иҫәптән Саңрау торна көйө бар. Беҙ был яҙманы тыңлап, ниндәйҙер дәрәжәлә Бирғәле Сәсәндең нисек ҡурайҙа уйнағанын күҙ алдына килтерә алабыҙ.
Bütün халық Хамит ағайдың ойнағанда шундай хоқланалар. Чөнки ул аның шикелле әле республикада ул заманда әле юк ине курайсы. Ул өздөгән сакта, ул күкрәккә алып, әнгә алып уйнаганда күзләреннән аның ыскын ысып, шундай бер ниндәй микрофонһыз сәхнә ярып уйнай ине. Менә агайым аларды күреп, хокланып үсеп, аның өлгөһен алып, шуның буенча уйнанып 1943 елда Баймак колхоз совхоз театрына эшкә килгән 15 яшьлек үсмер Ишмулла Дилмөхәмәтовтың киләсәктә мәшһүр курайсы булып өлгерүендә атаһы Ишгали курайсы һәм шулай ук Баймак адагырак Сибай театрында бергә эшләгән Хамит Әхмәтовтың, димәк Хамит Әхмәтовтың остазы Биргали курайсының да өлеше бар. Төмәстә старшина Сөләймановтың әйләвендә кунак булганнан һуң Сергей Рыбаков һәм уның одатучылары 3-нче Бөрьян волосына Таулы урманны Агыдыр буйларына юл тоталар. Һәм 7 июльдә Волос идарәһе урнашкан Мәндәгөл авылына килеп итәләр. Авыл халкы Мәсем тауына яйлауга сыккан. Юл тик үргә табан. Урындагы үрәнлектең кушуы буенча күрше Киекбай авылының яраучыларын да сакырталар. 13 кеше килеп итә. Сергей Рыбаков өчен бәюсләр бейей. Көрәшчеләр үзләренең татылыгын күрәтә. Шуннан һуң ул куышта яраучыларның ярдарын ядып ала. Иртәгәһенә 8 июль көне иртә менән юлга чыгарга әзерләнә инек. Куыш хуҗаһының улы Курайда уйнарга теләй тиеннәр дип яза Сергей Рыбаков. Безнең әллә ни теләк булмаһа, хуҗаның улы исеме Лукман Ишмуратов ныкыш булып чыкты. Куышка инде
һәм ишек төбендә курайда уйнай башланы. Лукман яшь, кырыс сырайлы башкорт ине. Мин уны ядырга калганыма үкенмәнем. Kızı Zelife apa yarausı yine. Onun ulu ana Kelimullah kayboldu bir yönde. Şu ulda Şurhatlim osta yarısı yine. Olardan olataları İsmurat. Mana min özümüzün şecereni baytağın bilem. Baytağın tip min 9-cı mana 7-ci bugun mana min ultram. İsmurat'tan ulu Lokman bula. Lokmanның кызы Зәлифә тинегез мәле? Kızı Zelife apay. Зәлифә апай яраусы булды. Әйе. Зәлифә апайның улы Кәлимулла яраусы тегеде. Әйе, mana әлі анын уландары біреу ғана данлыклы Беларусь металлургия заводының Ленин премия лауреаты. Әхтемов Исмәгыйль. Локманның яны була. Әйе, Локман Ишмаратовтан. әйе. Ул Локмандар яш күйігіне үліп біткен. Локман бабай. Яш булһала, Локман Ишмуратовтың да кәкүкте уйнавында үз моңы бар икәне тоела. Сергей Рыбаков Локман Ишмуратов башкаруында язып алган һәм үзенең китабына индергән көйләр арасында Карамышев көе бар. Һәм уга ул менә бындай аңлатма биргән. Карамышев непременный член Стерлитамакского уезда, родом башкир Магометанского исповедания. Худ сыгышы менән хәзерге Ишембай районының Макар авылыннан күренекле шәхес, хәрби дәрәҗәһе буенча майор Йосуп Карамышев тураһында. Бұл көйдің икенче исеме Йосуф майор. Заманында бейу маһире Яңгали Вахитов Карамышев көйі нигезендә Шоңкар дигән бейу һалгайны.
Сергей Рыбаков юлдаштары менән Мәсем тауынан Мәндәгүл авылына төшеп, Кананикольский заводына юл тота. Заводта миңа курайсы Иван Локмановты таптылар. Оның курайда уйнау осталыгын бик мактанылар. Иван Локманов оҙаҡ йылдар завод идаралығында ҡарауылсы булған. Идарасыларҙың береһе уны суҡындыртҡан. Был сәйер осраҡлылыҡ уны христианинға әйләндермәгән. Историка Никольского медиплавильного завода, она очень продолжительна. История началась с 25 сентября 1751 года, когда 4 брата Масоловы, Иван, младший Иван старший, Максим и Алексей, значит, образовали здесь, взяв в оброк у Башкир-Бурзянской волости 113 тысяч десятин земли, это где-то около 20 примерно верст. Должны были платить оброк 400 рублей за 20 лет, они взяли ее в аренду таким образом. Ну и образовали здесь Никольский медиплавильный завод. За весь период выплавлено было около 370 тысяч тонн меди. Это до 1860-х годов. Но если посмотреть на местность, мы увидим здесь, вот здесь примерно находились сами заводы. Вот так вот находились они. Вдоль реки. Да, вдоль реки. Значит, медная руда подвозилась на подводах, потому что больше никаких средств не было передвижения, значит, доставки руды. А вот где мы сейчас находимся, вот здесь как раз находилась контора, завод управления. Сергей Рыбаков һәм уның юлдаштары Кананикольский заводынан беренсе Бөрьян волосына, Эткол, хәҙерге Баймаҡ районы ауылына юл тота. Волос старшинаһы Юлыев үҙенә ҡунаҡҡа саҡыра. Улы һәм урындағы рус-башҡорт мәктәбе уҡытыусыһы менән таныштыра. Сергей Рыбаковты һәм уның юлдаштарын беренсе Эткол яйлауына алып сығалар. Был 13 июль кисе булды тип яҙа Сергей Рыбаков. Беҙҙе хәлле башҡорттың тирмәһенә саҡырҙылар. Уртала ҡымыҙ һалынған, ҙур ағас һауыт ҡуйылған. Бер башҡорт ҡымыҙ һапырып, һабаларға ҡойоп, ҡунаҡтарға өләшә. Ситтәрәк ҡымыҙ һалынған бер нисә мискә тора. Хужалар ныҡ әҙерләнгән. Ҡурай тауышы ишетелде. Ниндәйҙер әйтеп бирә алмаҫлыҡ эске ғәйрәткә, матурлыҡҡа тулы көй яңғыраны. Был тирәнең иң күренекле ҡурайсыларының береһе Бәхтияр уйнай ине. Ул мөһабәт кәүҙәле, уйсан, мәғәнәле ҡарашлы. Әйтерһең, уйнаған көйҙәрендәге ғәйрәт, көс уның буйһынында, ҡиәфәтендә лә сағыла. Сергей Рыбаковтың китабына Бәхтияр уйнауында яҙып алынған Бүртәт көйөнөң нотаһы ингән. Күрәһең, мәжлес ваҡытында иркенләп эшләү мөмкинлеге булмау сәбәпле, был шикһеҙ мәшһүр ҡурайсының ижады мана шулай китапта бер көй аша ғына сағылыш тапҡан. Бәхтияр тигән ҡурайсы, ул беҙҙең Буранбай ауылының ҡурайсыһы Бәхтияр Буранбаев. Буранбай сәсәндең туранан-тура нәҫеле,
нәселе. Улы Абдрахман Буранбаев, Бәхтиярның улы безнең көннәрдә һәм без менә Курай уйнаган вакытта безгә килеп, безнең уйнаганнарны тыңлап, үзенең әтмиткәһен куеп, кәңәшләрен биреп, үзенең уйнавын инде аның ул безнең күз алдында булгас, өлкән яшьтә шул 70-кә якынлап килгәндә лә ул торып күкрәк тултырып, күкрәккә халып торып уйнар ине. Сыңгырау торнаны уйнар ине. Ак яурын, сал бөркет, ул башка бик күп көйләрдә уйнар ине. Аның уйнавы үзе бер икенче формула минем күз алдында шулай калган. Чөнки күкрәккә халып уйнай. Шәм бездән уйнатып карап, менә бу Фәррах Достан да, минән дә, Азамат мәрхүм да, без өчәү булдык вакытында бер авылда. Бездә уйнатып карай да, һин шулай булаһың, һин асылаһың, һин аны бит Курайды уйнагас, гел уйнап торыр кирәк, асылы өчен. Менә шулай итеп нишләй торгайны. Ул шул турынан-тура шул Курайсы, Рыбаков язып алган Курайсының Бәхтияр дигәннең улы булды бу. Бына шулай, Сергей Рыбаковты Курайда уйнап хокландырган Бәхтиярның фамилияһы Буранбаев икән. Һәм ул Буранбай сәсәндең туранан-тура нәселе. Беренче Ыткыл менән Буранбай күрше авылдар. Беренче Ыткыл яйләвендә Сергей Рыбаковты кунак иткәндә, тап ошо мәшһүр Курайсыны сакыртып алгандар да инде. Сергей Рыбаков үзенең юлдашлары менән 1894 елның июль айдарында ай ярым дәвамында йөреп чыккан юлды без Башкортстан телевидениеһының Газель автомашинаһында 5 көндә үттек. Без дигәнем безнең иҗади төркем, минең коллегаларым, режиссер Наил Хамитов, оператор Наил Гайнуллин һәм водитель Владимир Тимофеев. Быел Сергей Рыбаковтың «Музыка и песня уральских мусульман с очерком их быта» дигән китабы чыгуына 110 ел тулды. 1895 елда Петербургта «Музыкальный газета» дигән басмала Сергей Рыбаковтың «Башкорт музыка коралы Курай» дигән очеркы чыга, тасвирламаһы. Был Курай турасында белгеч язган беренче махсус хезмәт. Ошо хезмәттә был китапка ингән. Бүгенге көндә лә нинди генә энциклопедик басмала Курай турасында әгәр дә материал әзерләнә, басыла икән, иң беренче хылтанма итеп Сергей Рыбаковтың хезмәте күрәтелә. Был да ошо хезмәттең нихәтем әһәмиятле булуы турында һөйләй. Китапта караганда тагы шуга игътибар итәһәң, Сергей Рыбаков башкорттың моңына, Курайына, башкорттың үзенә гашык булган. Ошо китабы менән ул үзенә рухи һәйкәл куәте арттыру булмас.